Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Яңа Гасыр телеканалында Татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Зәтуллина булармын. Бүген безнең программада. Казанда Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре 15нче форумы башланды. Зинадорскада шундай антипар бар икән ишеткәнем, но моны кадәр галәмәт, матур, киң, көчле, аны кадәр дип уйламадым. Менә Татарстан өчен горурлык инде. Башкортстан Республикасының Татар конгрессына 25 ел. Безнең Башкортстан татарлары конгрессы төзелгәндә ул бөтен татарларны берләштерә торган оешма булып төзелгән иде. Һәм бүгенге көндә дә ул шулай булып кала. Безнең кавем халык сәнгате һәм мәдәни мирасны саклау сагында. Без татар халкын камил милләт итеп күрсәтергә тырыштык бу фестиваль аша. Зәңгәр шәл спектакле тамашачы күңелен яулый. Бик яратып искитеп карыйбыз инде без аларны. Бөтенесе югары дәрәҗәдә эшләнелә дип әйтәсем килә. Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре 15нче форумы үз эшен башлады. Бөтен дөнья татар конгрессы Россия өлкәләре һәм чит илләрдәге 300гә якын татар эшмәкәрен Казанга җыйды. Форумда Россиянең 48 төбәге һәм 13 чит илдән вәкилләр катнаша. Аның беренче көне Яшелүзән районында узды. Вакыйга урыныннан Ләйсәнә Садретдинова видео язмасы. Бүген 15нче тапкыр Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумы үз эшен башлап җибәрде. Яшелүзәннең икътисади паркы айрым. Үз күзләре белән алар бүгенге көндә үзләренең продукцияларын маркетплейслар аркылы, Озон аркылы, Вальбрес аркылы, интернет клиниклары да сату мөмкинчелеген дә күрсәтәбез. Ул бит Татарстанда гына бүгенге көндә һәм читтәге безнең татар эшмәкәрләре, алар илебезнең 48 төбәгеннән һәм 10 чит илдән үзләре дә монда теркәлеп, монда әлеге паркта резидент булып урнашып, Татарстан гына бирә алардай мөмкинчелек белән файдаланып эшли алалар. Һәм бизнес берләштерә дигән вакытта без алар үзләре генә төбәкләрдән, чит илләрдән килгән эшмәкәрләр бер-берсе белән генә аралашып түгел. Монда урнашкан резидентлар белән һәм Татарстаннан килгән 200гә якын булган татар эшмәкәрләре белән бергә аралашып, күрешеп. Но меня интересно, я занимаюсь государственно-частным партнерством, профессор, доктор экономических наук, много составляю программ. Поэтому меня интересно именно найти партнеров и аларга булышырга. Бер районда мондай предприятия, төрле направленные предприятиялар бергә урнашканнар, это же вообще прекрасно. Почему? Потому что дает и мощный экономический эффект. Ну и самое главное, это дополнительные рабочие места. Биредә электрический заправкалар, электромобильләргә. Бу яңа нәрсә бездә направление күргәне бер җүмил ишкәне бер җүмил барга чалла кушса, үзебезнең яшь предпринимательләрне җыеп, монда күргәннәрне җиткезербез Алла кушса. Яңа сөйләрбез, бәлки Алла биреп направлениедә кем булса эшләр Алла кушса. Бу көнне милләттәшләребез Яшелүзән муниципаль районының сәнәгать объектларын карап һәм өйрәнеп, бизнес алып бару үзенчәлекләре белән танышты. Экология буенча, значит, машиналар бөтенесе электричество буенча була, электромобили и зарядное устройство электромобильләргә чыгарасы самое главное. И миңа приятно было, мин аларга әйтәм, сүз бирдем, әйтәм, сезнең конкурентлар кемнәр? Ул әйтә, Мәскәү и Пермь. И мы, поскольку Пермь, без шундый шундый оборудование, значит, мне очень понравилось, все это дело заземлено, прекрасно, значит, я просто желаю успехов. В этом деле, значит, совместно дальше работать. Зинадорскада шундай антипар бар икән ишеткәнем, но моны кадәр галәмәт, матур, киң, көчле, аны кадәр дип уйламадым. Менә Татарстан өчен горурлык инде. Зинадорск районы өчен горурлык. Менә искитмәлегә күрдек беренчедән. Менә шуларны күреп бит инде тагын безгә дәрт бирә. Безгә тагын да көч бирә. Үзебезнең бизнеста шуны кадәр яхшы зуратыр өчен. Бездә әйтәләр, что бер күрешү гөргөмәр. Ләкин bizga bu jin bik kerak.
керек. Biz күрсәтәбез безнең предприятиелар. Үзебезнең татар эшмәкәрләрен алып килдем. Аларның әле мондый форумда беренче катнашулары һәм аларның инде күзләре яна, аларга инде кызык һәм менә аларны мин мондагы безнең үзебезнең элеккедән белгән таныш эшмәкәрләр белән таныштырам һәм Татарстанның менә шундый зур, куәтле объектларны алып килеп, аларга Татарстанның инвестицион привлекательность дип әйтәбез инде күрсәтеп һәм шуларны тагын да шунда җәлеп итәсем килә һәм безнең ике арадагы үзара файдалы хезмәттәшлек тагын да үсәр дип ышанычта калабыз. Форумның икенче көне Корстон үзәгендә узачак. Онда Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура утырышы ул билгеле милли шура әгъзалары өчен генә, аннан Татарстан Республикасы министрлыклары һәм ведомстволары белгечләре катнашында Татарстан Республикасының инвестицион җәлеп итүчәнлеге темасына интерактив форматта пленар дискуссия. Бөтен дөнья татар конгрессы һәм Татарстан Республикасы сәүдә-сәнәгать палатасының уртак бизнес берләштерә проект кысаларында бизнес-кейслар шишу каралган. Дәвам итәрбез. Ләйсән Садретдинова, Татарлар, Яшелүзән районы, Татарстан Республикасы. Дәвам итәбез. 25 ел милләткә хезмәт итү. Уфаның Нур татар дәүләт театрында Башкортстан татарларының конгрессының юбилеена багышланган съезд узды. Анда күрше төбәкнең шәһәр районнарыннан делегатлар, иҗтимагый оешма вәкилләре, фән, мәгариф, сәнгать эшлеклеләре, дин әһелләре җыелды. Корылтайның пленар утырышында Татарстаннан килгән делегациядә катнашты. Вакыйга урыннан безнең видеоязма. Хәерле иртә, хөрмәтле делегатлар, кунаклар. Без бу залга зур тулкынлану хисләре белән иҗади эшчәнлек тормышындагы мөһим вакыйга Башкортстан Республикасының Башкортстан татарлары конгрессы төбәк иҗтимагый оешмасының съездына җыелды. Съезд Башкортстанда 5 елга бер уздырыла. Быел ул Башкортстан татарлары конгрессының 25 еллык юбилее уңайыннан узды. Безгә дә исәнлек, саулык, сәламәтлек, михрибанлык, шатланып, изге тормышлар күтәрергә һәммәбезгә дә насыйп булса иде. Башкортстан татарлары конгрессы төбәк иҗтимагый оешмасының съезды вакытында 70 җирле бүлекчәдән һәм 7 иҗтимагый оешмадан делегатлар сайланды. Безнең ел сайын чараларыбыз Башкортстан татарлары белән башланып китә һәм ел йомгаклары да Башкортстан татарлары белән тәмамлана, төгәлләнә. Менә бу елда Алла бирсә, декабрь аенда Башкортстан татарлары белән тагын бер тапкыр очрашып, елыбызга, узып баручы елыбызга нәтиҗә ясарга җыенабыз. Татарстан белән Башкортстан арасында, Уфа белән Казан арасындагы юлларга тузан төшмәсен, шулай аралашып, бердәм булып яшик, бергә булыйк. Рәхмәт сезгә, милләттәшләр. Бирдә Башкортстан Республикасының шәһәр һәм районнары конгресс бүлекчеләренең башкарылган эшләренә йомгак ясалды. Татар телен, мәдәниятен, йолаларын саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча сөйләшү булды. Мәсьәлә бик катлаулы, исегезгә төшерәм. Училище, колледж, вузларда балалар бакчалары, башлангыч класслар өчен тәрбиячеләр һәм укытучылар әзерләүче педагогик юнәлештә инде 10 елдан артык милли бүлекләр юк, ягъни дәүләт стандартлары, уку планнары туган телдә, татар телендә дә дип аңларга кирәк. Белем һәм тәрбия бирүне катлауландыра. Димәк, хөрмәтле милли хәрәкәт вәкилләре, балалар бакчалары белән эшләүне көчәйтергә кирәк. Съезд резолюциясына да бу мәсьәлә аерым урын алып торсын иде. Конституциясында шулай каралган, үз эше дигән. Татарстанныкында да, Башкортстанныкында да. Димәк, һәр җитәкче, һәр район, һәр республика бу үз эше һәм аны без таләп итәргә тиешбез. Милли мәгариф системасы кайтарылсын. Рәхмәт, Нәҗибә ханым. Мәгариф министрлыклары да һәм милли оешмалары да мәктәпләргә игътибарны бирергә тырыша. Әмма безнең балалар бакчасы димәк, буны шул баскыч игътибардан читтә кала. Татар телен белгән балаларның кулланышын дәвам итеп килсеннәр һәм мәктәпкә кадәр илтеп җиткерсеннәр иде. Менә бу мәсьәлә, мәгариф мәсьәләсе, миңа калса, телне укыту мәсьәләсе бик кискен тора. Ул мәсьәләгә барлык юнәлештә игътибар итәргә кирәк. Чөнки телне белмәсә, иртәгә театрга килүче дә юк, иртәгә журналистларыбыз да булмый, гәзит укучы да, китап укучы да, язучы булырга да бер кеше бездә булмаячак. 5 елга отчет бирелде.
Һәм инде шушы съезд алдыннан без bütün бүлекчәләрдә дә булырга тырыштык. Һәм анда урындагы бүлекчәләрнең шул хәтле киң күләм итеп эшләгәннәре күренде. Шундый зур көч тупланды. Шул хәтле күп проектлар күз алдына килде, идеялар күз алдына килде. Беләбез, кайдан инде чара һәм инде барыбер дә менә шушы җыелыш, шушы съездның делегатларның карарының көче бар дип уйлыйм. Съезд уңышлы дип әйтә алабыз. Чөнки безнең съездда 200-дан артык делегат, олар 63 муниципаль берләшмә һәм Уфаның 7 районыннан сайлады. Барысы 70 безнең Башкортстан татарлары конгрессының урындагы оешмаларыннан 200-дан артык делегат сайланды. Безнең Башкортстан татарлары конгрессы менә төзелгәндә ул bütün татарларны берләштерә торган оешма булып төзелгән иде һәм бүгенге көндә дә ул шулай булып кала. Роза Диатуллина, Татарлар, Башкортстан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Безнең кавем халык сәнгате һәм мәдәни мирасын саклау сагында. Без татар халкын камил милләт итеп күрсәтергә тырыштык бу фестиваль аша. Зәңгәр шәл спектакле тамашачы күңелен яулый. Бик яратып искитеп карыйбыз инде без аларны. Бөтенесе югары дәрәҗәдә эшләнелә дип әйтәсем килә. Россиядә халык сәнгате һәм мәдәни мирасын саклау елы уңаеннан Казан кооператив институтының Дәрдемәнд исемендәге татар мәдәният үзәгендә безнең кавем 3нче халыкара татар мәдәнияте үзәкләре фестивале узды. Әлеге чарада безнең төшерү төркеме дә эшләде. Катнашучыларның географиясы, яңгыраган фикерләр, тәкъдимнәр хакында Зөһрә Фатихова видеоязмасында. Татар телен, гореф-гадәтләрне, милли ашларны түкми-чәчми яшь буынга тапшыру юнәлешендә эшләүче татар мәдәнияте үзәкләре әйтеп бетергесез зур роль уйный. Һәм алар хәзерге вакытта Россия киңлекләрендә генә түгел, чит илдә дә эшли. Алар һәр даим Казан кооператив институтының татар мәдәнияте үзәгенә тәҗрибә уртаклашыр өчен җыела. Бу үзәкләр өчен махсус безнең кавем фестивале да уздырыла. Без татар халкын камил милләт итеп күрсәтергә тырыштык бу фестиваль аша. Бу 4 номинациядә 100-гә якын эш килде. Чит илләрдән дә бар, Россия төбәкләреннән бар, бигрәк тә Оренбург бик нык эшләде. Пермь крае Барда районы, Самара өлкәсе Камышлы районыннан бар. Шулай ук Татарстаннан, әлбәттә Татарстаннан барлык районнары диярлек һәм Казан шәһәре безнең тәкъдим ителә. Фестивальгә үз эшләрен җирле мөхтәриятләр, татар мәдәнияте үзәкләре, музейлар, мәктәп-мәдрәсәләр, балалар бакчалары, китапханәләр, мәдәният йортлары, ансамбльләр һәм масса күләм мәгълүмат чаралары җибәргән. Беренче номинация безнең кем ул татар дип атала. Анда шәхесләр номинациясе. Икенче номинация гореф-гадәтләребез. Без үзебезнең гореф-гадәтләребезне киләчәк буыннарга тапшырырга тиешбез. Шулай ук татар мәдәнияте үзәкләре, музейлар анда. Аның эшчәнлеге. Чөнки ул телне дә саклый, динне дә саклый, гомумән барлык саклаучы ролен үти бүгенге көндә. Һәм шулай ук татар халык ашлары. Һәм аның культурасы да фестивальдән соң да барлык эшләрне китап итеп тә чыгарачакбыз, анасын барлык китапханәләргә таратабыз. Фестивальнең йомгаклау һәм бүләкләү өлешенә җиңүчеләр чакырылды иде. Кайбер татар үзәкләре фойедагы күргәзмәгә үзләренең фонд әйберләрен алып килгәннәр. Беренче тапкыр халыкка сирәк һәм кыйммәтле экспонатлар күрсәтелде. Ул да булса менә бу Мулланур Вахитовның букчасы, портфеле. Игътибар итсәгез, бу Франциядә эшләнгән 18нче гасырда. Бу менә шундый бүлекләргә бүленгән, ойлары, еллары күрсәтелгән һәм без инде Мулланур Вахитовның биографиясына бәйләгән үтә. Бу портфелдә безнең республикабыз өчен бик мөһим булган документлар саклангандыр дип уйлыйбыз. Фойедагы күргәзмә белән фестивальнең мәртәбәле кунаклары һәм жюри әгъзалары да танышты. Чараның күпмедер өлеше онлайн форматта барды. Беренче итеп сүзне фестивальнең оештыручылары алды. Без бүген горурланабыз барлык шушы фестивальдә катнашкан
okutuşlarının, balalarının neticeleri bilen. Şunu kadar zor, yukarı derecede ezirlengen balalar. Balalar Tatar tilini iğrenler, hırıf adetlerini iğrenlerler. Onu biz işlemesek, biz şu şimdi can biri bu işini başkarmasa, her bir medeniyetimize belki şundi matum işlerde bulmasıydı, mındi neticelerde bulmasıydı. Yetekçilikке bir zor rahmet. Şuşulay özlerinin hayırhaqlı bulganları için Flora sizge rahmet. Hem barığızga da millet hakkına hizmet ettiğiniz için barığız aldığında da başım iyesim kile. Kadirli okuşular, milli mirasını saklav degen söz ol bik tiren düşünce dilimizni bilgen, tariximizni, g'urf adetlerimizni bilu, o'zimizning xalqimizning tarixini öğrenu ol her kişinin izgi buruşu. Yaşlar bilen ılı buğunun buğun beylenişi buğun beylenişi bulgandağına halkının kileşeği bular. Yani bir buğundan ikinci buğunga məlumatını biz tapşırı alsak kına bizning kileşeğimiz bular. Bizning kileşeğimiz Allah'a şükür bit motor kuruna. Qarab sıqlanıp oturam. Nindi ol bizning qavim degan so'rovga. Ol nindi. Boy miraslı, iskitkish motor milli kiyimli, tiren tarixi bo'lgan. Hem indi o'zining motor mo'ngli tili bilan g'ururlana olirlik. Tatar ol bizning qavim. ЮНЕСКОның Дөнья мәдәнияте институты башкарма директоры Айгөл Мөхәммәдиева катнашучыларны татар мирасын саклап калуда алып барган эшләрендә тукталмаска өндәде һәм уңышлар теләде. Төркиядән онлайн элемтәгә кереп, ел сайын фестивальдә актив катнашучы Айзира Гараева да элек Төркиянең иске шәһәрендә мөхаҗир булып килгән татарларның нәсел дәвамчысы булган татар футболчысы турында сөйләде. Эстония татарларыннан да күп сәламнар җиткерделәр. Җиңүчеләрнең исемнәрен яңгыратыр алдыннан жюри әгъзаларының кайберләре катнашучыларга бу бәйгегә карата фикерләрен дә җиткерделәр. Бу ярышта профессионаллар да һәм профессионал булмаган катнашучылар да бар. Өлкәннәр дә һәм балалар да бар. Һәм алар тигез хукукта ярыша. Шуңа күрә Алсу Рөстәмовна алдан кисәткәнчә бу ярыш түгел, бер шундый аралашу мәйданчыгы дип атасак дөрес булыр. Язмаларга килгәндә нәрсә әйтәсем килә? Шушы язмалар арасында бар ниндидер кичкенә мини проектлар, укытучылары белән ясаган, үзенең ниндидер тәҗрибәләрен, исследованияларын үткәргән язмалар да килгәннәр. Тантаналы чара бүләкләү җиңүчеләрнең чыгышлары белән үрелеп барды. Бу көнне олысы да, кечесе дә татар моңына күмелеп, үзенең зур һәм данлы тарихлы халык вәкилләре булуына тагын да инанып, рухланып кайтып китте. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Казан бию ансамбле һәм Казан шәһәр филармониясе артистлары татар сәхнәсенең йөзек кашы булган зәңгәр шәлне тәкъдим итте. Күңелдә гаҗәеп күркәм хисләр калдырган тамашаның сәхнә арты, тамашачы фикере, артистларның тойгылары белән киләсе видеоязмада танышырсыз. Галескар Камал театрына йөргә яратабыз. Моннан 2 ел элек Зәңгәр шәһәр спектакленең яңа яшь артистлар белән булган тамашасын караган идек. Бу бию ансамбле хәзерге елны тоже киләбез инде. Менә хәзер инде Зәңгәр шәл дигәнен күргәч, килеп карыйсы килде. Балаларыбызны алып килдек, аларны да таныштырасыбыз килә инде. Бик яратып искитеп карыйбыз инде без аларны. Шул хәтле матур чыгышлары да матур, киемнәре дә матур. Bütünüzü yukarı derecede işlendiler diye bitesim kime. Teatrını yaratабыз, yaşarga әлбәттә teatrga йөрергә. Казан бию ансамблінің bir концертында калдырганым юк. Миңа алар бик ошыйлар, бик яратам. Зәңгәр шәл дигәч инде күз алдына спектакль килеп баса беренче моментта. Алар аны үзенчә иттереп, тагын да матур иттереп, биеп, сәхнәләштереп, безгә бик матур иттереп күрсәтерләр дигән өметтә калабыз.
Бу юлы без тулысынча гел биюдән генә тора торган тамаша түгел, безнең шәһәр филармониясе солистлары белән, җырчылары белән музыкаль спектакль форматында тәкъдим итәбез. 2 пәрдәлек, алар драма артистлары булып та уйныйлар, сәхнә телендә кулланалар һәм шунда биюләр, җырлар белән бергә үрелеп барачак. Ни өчен зәңгәршәл? Ул бит безнең татар классикасының йөзек кашы. Менә безнең яңа солистыбыз Сәйдә Мөхәммәтҗанова барлыкка килде филармониябызда. Зур байлыгыбыз. Ничек инде менә шуның белән кулланмаска. Һәм Булат ролена безнең искиткеч тавышлы Рөстәм Насыйбуллиныбыз бар. Шундый зур, шундый матур мөлаем артистларга таянып, шул материалны яңадан боетып тәкъдим итәргә булдык. Берничә минуттан зәңгәршәл башлана. Билгеле, ул Камал театрында яңалык түгел, әмма бүген тамаша үшін мында яңалыклар бик күп. Билгеле, сәхнә арты бик кызыклы. Минем янымда, мин аны Әминә дип беләм, әмма син бүген Әминә кемне уйныйсың? Малайны. Бүген малайны уйный. Һәм бу тамашада иң кечкенә артистыбыз безнең. Сәйдә, менә әлеге ролны син берәр заман күз алдына китерә идеңме? Менә Мәйсәрә ролында уйнармын дип берәр уеңа килгән име? Дөресен генә әйткәндә, юк, күз алдыма китерми идем беркайчан да. Ләкин минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә барлык оештыручыларга, Чулпан апа Ринатовнага, аның әнисенә, Рузия апа Мутугулинага, ул безнең белән эшләде, менә ничек репликаларны дөрес әйтергә, нинди интонация белән, һәм инде шундый мөмкинчелек өчен рәхмәт әйтәсем генә килә. Үзең менә бу роль турында нәрсә әйтәләсең? Гомумән, Мәйсәрә ул миңа якын роль, чөнки ул шундый бер яктан тыйнак әхлаклы кыз, икенче яктан ул инде үз мәхәббәт өчен көрәшә торган. Инде артистларга теге ничек әйтергә, өйрәнергә кирәк сөйләм ягында, без аны укыганда өйрәндек, сәхнә теле дәресләре бар безнең. Без шул укыган вакыттагы хәзер бөтен эшләребезне бүгенге көндә сәхнәдә күрсәтәбез. Сезнең образ менә, сезнең халәткә туры киләме? Әлбәттә килә, тавышыма да туры килә, буйыма да, сыныма да туры килә буга инде. Яратасызмы бу рольне? Әлбәттә яратам. Киләчәктә ничек итеп күз алдына китерәсез? Киләчәктә шундый теләкләрем бар, безнең инде язмаларыбызны ничәдер дәвер еллар үткәч, яшь буыннарда карап, менә Рөстәм абый бар, ул шулай итеп уйнаган ие, миннән дә бәлки үрнәк алып, шушы зәңгәршә спектакле дәвам итәрбез. Хәзер инде аларча планнарыбыз бөтен Татарстан районнары буенча йөреп чыгарга, бөтенесен таныштырырга безнең сәнгать белән һәм бөтен дөнья татар конгрессы юнәлеше буенча чит төбәкләрдә яши торган татарларына чып-чын татар әсәребезне тәкъдим итеп биюләребез, җырларыбыз аша. Тапшыруыбызны Зиннур Насыйбуллин шигырь юллары белән төгәллибез. Туган тел ул бездән соңда яшәр өчен туган тел. Бүгенгедән киләчәккә дәшәр өчен туган тел. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Исән-имин булыгыз.